Роспотребнадзор мәгълүматлары буенча 2021 елда барлыгы 195,6 миллион яңа типтәге коронавирус йогышына лаборатория тикшерүләре үткәрелгән. 1,409,109 кеше медицина күзәтүе астында кала. Кукмара районында коронавирус инфекциясы белән авыртучылар саны көннән-көн арта. Бүгенге көндә кислород бирү белән җиһазландырылган палаталарда 72 кеше дәвалана. Район халкы саны ягыннан 52 мең булса, шуның 10,762 генә вакцина саткан. Бу район халкының нибары 20% гына тәшкил итә. Халыкның вакцинациягә карата битараф булуы коронавирус чиренең артуына китерә. Кукмара районы буенча әлегә 35% халык кына вакцина ясатты. Ковид симптомнары белән йогышлы авырулар кабинетына көн саен 150дән артык кеше мөрәҗәгать итә. Ковид симптомнары белән йогышлы авырулар кабинетына көн саен 150дән артык кеше мөрәҗәгать итә. Спутник V һәм бер компаниялы Спутник Light вакциналары 1380 тәнәдә бар. Ясира Гарифуллина коронавирус белән 2021 елның июнь аенда авырый. Авыруны бик авыр кичердем, яшәү белән үлем арасында идем ди ул. Реанимациядә 4 кеше яттык. Алланың рәхмәтеме, кемнең бик каты миңа теләве булдымы, шушы 4 кеше арасында мин бер үзем исән калдым. Минем күз алдымда шушы рәттән яткан 3 кеше китеп бардылар. Иң аянычлысы шул булды, әниле малай китеп барды. Буларны сөйләү миңа бик авыр, чөнки мин буларның барсында үз күзем белән күреп, үзем ишетеп, үзем белеп кайттым. Бүгенге көндә безнең җирлектә инде менә прививка ясатасы кеше 1800 кешегә якын кеше прививка ясатырга тиеш. Бүгенге көндә аның 700дән артык гына ясалган, ул 40%. Кызганычка каршы бу бик эс күрсәткеч. Бүгенге көндә инде авылда менә яшьләр дә бик каты авырталар, өлкәннәр дә авырталар. 11 октябрьдән Татарстан президенты матбугаты хезмәте хәбәр итүенчә, Татарстанда коронавирус туралы вазгыяте катлаулының сәбәпле яңа чикләүләр кертеләчәк. Айсылу Мөхәммәтҗанова, Динара Хәбибуллина, Марат Сабирҗанов, Азат Нигъмәтуллин, Татарстан яңалыклары.